Сәміз? Сәмсіз. Сәмсіз. Сұрауларыңыз бар екен, не дегіз, біз оларға жауап беруге әзір. Шигри команга җитә. Сорау Эльвирага. Нишләп башка алып баручы мужик тапмадың? Сізді нәрсе қызықсындырасың? Мужик ма, алып барушы ма? Мужик қызықсындырса, меңа личный сообщениеға язығыз, сөйлеп беремін. Алып барушыға қарағанда мен бір кішінігіне яратам. Рахмет. Тағын сұрауларыңыз бар ма? Тәгәри команга җитә. Сұрау Робертқа. Син үзеңне кем дип белдең? Пресс-конференцияда мысал қалырсыз әлі, мен сізге аңлатырмын кім екенімді. Ярай ма? Сөйлештік ме? Бананым апастан гәҗите. Тапшырудың исем... Я потому что была кислана, когда и ты не можешь сказать «не хорошо». Тапшырудың исемен алыштырырга уйламыйсызмы? Андай ойлар бар, сіздің тәкъдимнәр болса, бізге комментарийларға язығыз, сұрағыз. Ең яхшысын сайлап алырбыз һәм җиңүчеңә бүләк булмаячак. Булдымы? Сораулар біттіме? Димәк, башлыйбыз. Ак тапшыру киттек. 2 февраль 67-нче Грэмми музыкаль фестивале уздаймы. Һәм андагы бер вазгыятка безнең игътибарыбыз бигрәк юнәлде инде. Ул да булса Kanye West белән аның халал җифтенең Бианканың ягъни кәштүменә игътибар иттек без. Қызық бұл мужиклар, үзләре киініп қалғаннар, халал жүфтләрен шишендіріп бергеннер. Хитрылар. Менә карале, менә әгәр дә менә безнең дә татар эстрадасында шундыйрак менә вазгыят килеп чыкса, менә мәсәлән, Булат Байрамов белән Ләйсән Гыймаева. Пәдәш син ләйсәнне шишендергә җиңдең, что ли? Юк инде, без бит бераз гына радикалрак һәм кызыграк Булатны шишендерәбез. Әлесен карап тора. Алия белән Ришатны шишендерәбезме? Алия белән Ришатны. Ну, монда Ришат үзе шишендерә инде Алияны. Алия менә Алия белән Ришатның фигуралары нык матур, аларны шишендерсәң дә зеррә матур булачак. ой, деррә матур булачак, деррә матур булачак, деррә матур. Инде дәвен ишайт. Зеррә матур. Аларны хәтта менә татар җырыннан куып та чыгармаячаклар. От именно. Дусларга таба дәвам итәбез. Имеш Лыйныга Казанның бер үзәгендә бер төркем егет бәйләнеп, шут кыйнамадылар аны. Лыйныга ошаны бетереп тә булмас дип уйлыйм мин. Чөнки Чөнки татар эстрадасыннан китте бит ул. Габделфат Сафин концертында бик кызык вазгыять килеп чыкты. Сәхнәгә аның игезәге менде. Ну, Илгар, монда мин нәрсә дип әйтим? Менә сиңа приключения электроников спустя 50 лет. Габделфат Сыраешкин Сафин. Нар. Дуслар, ниһаят бу көн килеп җитте. Безнең дүгнән һәммә безнең дә яраткан Ризат белән Зинира, ниһаят дөрес әйттем, Рамазановларга Татарстанның атказанган артисты исемнәрен бирделәр. Аларга лаек. Лайык котлыйбыз. Банкетларда килгән кунакларны ашатып җибәрегез. Монда уйларга кирәк. Бүгенгә шулар.